27 май көне ТССРның 100 еллыгын бәйрәм итәбез. Әлбәттә, бу безнең өчен бик зур бәйрәм. Һәм инде безнең уңышларыбызда үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнехановның өлеше бик зур. Һәм инде аның җитәкчелегендә без уңышка ирешеп яшибез. Менә 2020 елның сентябрь аенда без яңадан президентыбызны сайлаячакбыз. Һәм әлбәттә инде китапханәчеләр дә, мәдәният хезмәткәрләре, төбәк тарихчылар барысы да бергәләшеп шушы җөмһүриятебездә яшәгән милләттәшләребез, әлбәттә без аны хуплап тавыш бирәчәкбез. Һәм инде киләчәк Альберт Әхмәтҗан улы Борһановка ихтирамыбыз һәм рәхмәтебез чиксез. Әлбәттә, бөтен төбәк тарихчыларын, Рәсәй күләм тарихчыларын бергә берләштереп, алар белән зур күләмле эш алып бара Альберт Әхмәтҗанович. Һәм инде алар аның җитәкчелегендә хәтта Томскига да барып кайттылар. Андагы татар авылларының да яшәешен, татарларның яшәешен күреп кайтып. Һәм шушы зур конференциялар менә Азнакайда башланып киткән конференцияның шушы күләмле басмасы бөтен төбәкләрдә, Яңа Чишмә районы, Чистай районы, Сарабикулда ничә конференция үтте. Һәм Азнакайда инде аның ничәнче яңадан тагын әзерләнә. Леногорский районында, Зейкоратайда менә киләчәктә көтәбез шундый конференцияләрне. Алар шул конференциядә катнашучыларга шушындый саллы басмалар, фәнни эшләнгән хезмәтләр бүләк итеп бирелә. Һәм инде без әлбәттә аның өчен дә аңарга бик зур рәхмәтле. Киләчәктә дә шушы дәвамлы булыр шушы эш дигән ышанычта, өметтә калабыз. Һәм инде Альберт Әхмәтҗанович, бергә булыйк, бердәм булыйк, киләчәктә дә сәламәтлек белән эшләргә насыйп булсын. Рәхмәт. Кешенең үз эшкә кызыксынуы буенча хәрәкәт итү, фикердәшләре белән оешу мөмкинлеге булганда гына шәхес үзенең омтылышларын тормышка ашыра. Үзен күпмедер дәрәҗәдә ача һәм шуннан канәгатьлек хисе кичерә ала. Гражданнар җәмгыяте турында чынлап сөйли башлагач, безнең шәһәрдә дә ирекле фикер алышу өчен урын табылды. Китапханәләр үз ишекләрен ачтылар. Әмирханов Рафик абый тәкъдиме белән туган төбәк тарихы белән кызыксынучыларны бергә җыйнап, клуб оештырырга булдык. Туган як клубы. Бу 2008 елларда булды. Клубның эше нидән гыйбарәт соң? Монда төбәк тарихы белән кызыксынучы һәркем үз эзләнүләрендә уртаклаша, чыгышлар белән төрле конференцияларда катнаша, шулай укучылар, студентлар алдында чыгыш ясый. Китапханә белән берлектә эшләгәч, ул безгә аудитория җыярга ярдәм итә. Һәм инде әлбәттә эзләнүләр ирекле тематика буенча бара. Ул кайбер вакытта төбәктән читкә чыгып китәргә дә мөмкин. Әйтик, Әлфәрит Зәйнуллин сугыш батырлары турында эзләнүләр алып бара. Бер очракта ул якташыбыз, атаклы Катюшалар командиры Бары Йосыпов турында мәгълүмат туплап, укучылар каршында чыгыш ясаса, икенче эзләнүләре Рейхстагка беренче булып җиңү байрагы кадаган Вали Заһитов турында иде. Ул каһарманның туган авылына барып, музейын өйрәнеп, матбугатка зур гына язма бастырды. Рафик абыйны без үзара шаяртып инде юл күрсәтүче, дорожный карта дип атыйбыз. Чөнки кайсы гына темага тотынсак та, аның белән киңәшмичә, аннан мәгълүмат алмыйча булмый. Булат абый Закиров үз авылы тарихын, шәҗәрәләрен өйрәнеп, берничә китап чыгарды. Роза ханым Сәлманова якташыбыз Әхмәт Тимер биографиясын укучыга җиткерде. Дамир Таҗи дигән җегетебез мәчетләр тарихын документлар нигезендә язып туплады. Соңгы елларда Дамир югалган авыллар тарихы белән кызыксынып, ике шундый авыл турында китап язып бастырды. Ә инде Зәлия Хәбипова үзе шушы туган як клубын җитәкләүче дә буларак, һәм инде ул үзе Идегәй дастаны турында да берничә сүз әйтеп китә. Бу мәшһүр дастанда халкыбызның гореф-гадәтләре, ышанулары, борынгы белеме чагылыш тапкан. Дастан һәр татар кешесенең мең еллар аерылмас юлдашы булган. Һәм әлбәттә инде шушы Идегәй дастанын ат символын ул халыкларның яшәү символы итеп күрсәтә. Кайларга гына юллар сузмаган атлы кеше, шуңа төбәкне өйрәнүчеләр дә Идегәй дастанын һәм халкыбызның башка иҗат җәүһәрләрен читләтеп үтмиләр. Авылларда халык авыз иҗатын даими туплап, язмаларына кертеп баралар. Айрым музейларда һәм мәктәп музейларында күп кенә тарихи мәгълүмат тупланган. Безнең Әлмәт төбәгендә уңышлы шәп килүче Ризаетдин Фәхретдин, Фатих Кәрими, Түбән Мактама һәм башка музейлар бар. Алар белән элемтәгә кереп, төрле чараларда да катнашырга тырышабыз. Үткән 2018-2019 елларда да төбәкчеләр һәрбер сүз юнәлешендә эзләнүләрен дәвам итеп, уңышлы гына эшләделәр. Күп кенә чаралар үткәрделәр, конференцияларда катнаштылар, китаплар чыгардылар һәм матбугатта мәкаләләр бастырдылар.
2018 ел Татарстанда әдәбият елы буларак билгеләп үтелде. Шуны истә тотып Лев Толстой, Риза Фәхретдинов иҗатларына багышланган чаралар 7-нче, 16-нчы, 17-нче мәктәпләрдә үткәрелде. Һәм инде бу чараларны Әлфия Сабирова оештырды. Әлфия безнең клуб белән шушы туган як клубы белән күптән түгел генә хезмәттәшлек итә. Һәм инде әлбәттә ул бик актив, тынгысыз эзләнүчән кеше. Аның тырышлыгы белән Нефть институты студентлары Әлмәт драма театры артистлары белән очраштылар. Һәм очрашу бик җанлы үтте. Студентлар өчен кызыклы һәм файдалы булды дип исәплим. Безнең клуб әгъзалары шулай бу чараларның һәрберсендә дә актив катнашты. Һәм инде Константин Алтайскийның «Катюшалар командиры» Бары Йосыпов турында язылган батырлык китабын укучыларга да шулай тәкъдим иттек. Бары Йосыпов әлбәттә туган безнең якташ. Дамир Шәйхетдиновның «Уйлар килү» китабын укучыга тәкъдим итү шулай Альметьевский вести Әлмәт хәбәрләре газетасы белән берлектә үткәрелде. Һәм бу безнең уртак эш булды. Ел азагында Әлмәт психологлар белән очрашу оештырылды. Кызыксынучылар бик күп булды. Бу чара 2019 елда да дәвам итте. 2019 ел январь аеннан психолог Фәнис Нәбиуллин белән очрашудан башланды. Һәм Әлфия Сабирова Әлмәтнең танылган мәдәният хезмәткәре, актриса Розалия Султанованы чакырып, 16-нчы мәктәп укучылары өчен мастер-класс оештырды. Илүсә Нәбиуллин иҗатына багышланган кичә 2-нче китапханәдә студентлар катнашында үтте. Шәһит Абытаипов турында инде аерым туктап китәсе килә. Ул безнең феноменаль шәхес, феноменаль кеше. Ул сәламәт яшәү рәвешен пропагандалаучы, фотограф, компьютер белгече, альпинист, төбәкче, китап басучы. Аның үз нәселе, шигырьләре, сәяхәтләре турында язылган унлап китабы бар. Шундый шәхес белән танышу, аңардан осталык дәресләре алу, әлбәттә укучылар өчен бәхетле мөмкинлек. Китапханәдә булган очрашудан соң аны әле мәктәпләргә чакырып, тагын да очрашулар үткәрделәр. Әлмәт шәһәренең башлангыч чоры, үсеше турында Шәһит абый, редактор Ирек абый Бәдретдинов, шофер Равил Закировтан да күп белүче юктыр. Һәм бу очрашу инде әлбәттә шәһәр көненә багышланды. Театр елына багышлап берничә очрашу оештырылды. Артистлар Мәдинә Гайнуллина, Луиза Султанова, Роза Салихова очрашуларга теләп киләләр. 2019 елда үткәрелгән очрашу танылган режиссер, сугыш ветераны Зәкия Патуишеваның 100 еллыгына багышланган иде. Туган як клубы шулай ук шәһәрдә үткәрелгән чараларда, төбәкчеләрнең республика оешмасы үткәргән конференцияләрендә оешкан төстә бик теләп катнаша. Ак калфак үткәргән авылым бизәкләре күчмә утырышында Ризаэддин Фәхретдинның 160 еллык юбилеена багышланган Татар гимназиясендә үткән конференциядә, Казандагы шул ук чараларда Зирекле, Сарабикул, Актаныш, Чистай районы Йолдыз мәктәбендә үткәрелгән җыеннарда да катнаштык. Һәм әлбәттә безнең шушы туган якның клубының җитәкчесе Зәрия Хәбипова бу информацияны тагын да тулыландырып безгә менә ул булай дип әйтеп китә. Без Татнефть грантына заявкада язган идек. Әлбәттә инде бәлки бирерләр дә дигән ышанычта калабыз. Һәм инде китаплар исемлегенә килгәндә без китаплар исемлеген тулыландырырбыз, әйтеп китәрбез, сезгә тагын аларны күрсәтеп китү мөмкинлеге булыр дип ышанабыз. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.